Эксклюзив 58-ші мектеп. Алқышлар! Тәбәнәк буйлы кызларның бик күп проблемалар һәм безнең шул турында җыр. 2-0-1-6 Эксклюзив стайл һәр җыр. Бер фаҗига кузгалдык. Ничә бузгырыш, шундый гаделсез. Тәбәнәк буйлы кызларга туганнан бирле син чыпчык диеп бу кушаматка ничек түзәргә? Чиратта сыңлы басып торасың, артлы рәтләрдән берни күрмисең. Трамвайда тоткыч, турник шикелле, проблемасы күп, шише бик авыр. Утны яндырып булмый, селфида ясап булмый, лазыктан карап булмый, идәнгә аяк җитмий. Көзгедән күренмисең, тактага үреләсең, өске тартмадан әйбер, берничек ала алмайсың. Кунакка бара калсаң, станокка буең җитми, бүлмәләр кызып китсә, тәрәзә ачып булмый. Мәсьәләдән чыгу, була бер талисман булып, стремянка йөртергә. Мин бер кайчан да баскетбол чемпионы була алмыйм. Мине бер кайчан да беркем дә страус дип атамас. Бу әле нәрсә, кызлар үсә бара, безнең проблемалар да зурая. Алдагы тырышта, проблемалар өчен каблук киеп аякта, мазульләр дә төзәлми машинаның рулена. Уемы җитми калса, балалар кырсысында йөрергә туры килә. Дусларга да уйнайлы, башыма таянырга, кием ала башласам, детский мирга йөгерәм. Кешеләр дә үземдә баланы гел күрәләр. Шуңа күрә пейс контрольдә бик еш үткәрмиләр. Кертмиләр операга, кертмиләр атырга да, басыянга кертәләр. Лягушатникка гына уен синең җитми дип, хип-хопка да кертмиләр. Балалар карусели синең өчен бар диләр. Кичке кинога барсаң, шул ук кабатлана. Әниең синең кайда? Хәзер кино башлана. Кырау туа шул вакыт, кыска буйлы кызларның шундый күңел ачудан игрәк румитне тормыш. Кызлар, беләсезме? Кыска буйның үз плюслары да бар бит. Әйе, скутлар аша узганда карточкалар кирәкми. Кондуктор апа да бер прайзга түләтмәс. Егетең булса, кулыңнан да төшермәс. Ой, шәбәкә буенда беркем буйга карамый. Син әле бик кечкенә, бик күңелле кайнамый. Тормышта иң мөһиме, алга карап яшәргә. Кыска кызлар хыявы, финалда да җырларга. Кадерле жюри, безнең гомеребезгә тагын бер фаҗига өстәмәгез. Эксклюзив, рәхмәт. Я никогда не влюблюсь. Это не девочка, это беда. Я с такой, как она, ни за что никогда. Странная девочка. Набережно-Челнинский институт Казанского федерального университета – крупнейший вуз Закамского региона, один из лучших вузов Республики Татарстан, 46 специальностей и 125 направлений подготовки, а также насыщенная, активная и яркая студенческая жизнь. Набережно-Челнинский институт – твой лучший выбор. Кто подъехал? Принц на белом коне. Присаживайтесь. Зеленоглазое такси. Мы исполняем желание. Звони 79 99 99.
Совсем немного анархии. Нарушение установленного порядка. И все вокруг повергается в хаос. Я носитель хаоса. И знаешь, что является основой хаоса? Это страх.